Гади бер көнне, гади бер районда мин күптәнге хыялымны тормышка ашырга булдым. Ул шахматта уйнарга өйрәнү. Менә минем алдымда инде шахмат буенча 72 ел стажы булган Рафаэль абый Заһидуллин. Рафаэль абый, менә шахматта уйнарга теләгән кеше иң беренче нәрсәдән башларга тиеш? Менә өйрәтегез әле мине шахматта уйнарга. Иң беренче монда фигураларның исемнәрен белергә кирәк. Әйе, һәр нәрсәнең үз җае бар шул. Сыннарның исемнәрен өйрәнү, аннан ничек йөрергә, нәкъ менә тормышта кебек. Әкрен генә тормыш көтәргә өйрәнәсең, ялгышасың, җиңеләсең, кире басасың да дәвам итәсең. Тормышында ялгышлар булмасын өченме, әллә эш тәртибен белү өчен Рафаэль Кашаф улы гомере буе тормыш көндәлеген алып барган. Яздым хәтеремдә калганнар дип. Менә монда 400-гә бит якын язган минем көндәлек тормышым монда. Бөтен тормышым шушында язылган. Армиядә язып барган көндәлек, менә үзе бер тарих. Менә Битләренә хәтта язылган сәгатьләре, минутлары, көннәре. Рафаэль абый, менә бу китап каян килеп чыкты? Бу китапны күптән уйлап йөрдем. Авыллар юкка чыгалар. Менә шуның өчен мин истәлек булсын дип яздым. Авылның тарихын балалар, кешеләр, бинасы булган кешеләр, балалар, внуклар белергә тиеш авыл тарихын. Ул 1931 елның 13 июлендә Биектауның Суыксу авылында туа. 7нче сыйныфтан соң колхозда эшли, аннан клубта җитәкче һәм хәрби хезмәт. Башта Саратов, аннан Алман илендә 3 ел хезмәт итә ул. Районына кайтуга партия райкомына инструктор итеп эшкә алына. Аннан Свердлауда югары партия мәктәбе, университет тәмамлап, 5 районга партия инспекторы булып урнаша. Кайчан очраттыгыз үзегезнең мәхәббәтегезне һәм ничек гомер иттегез? Замира Ильясовна, минем иптәшем. Соқсуда эшли иде баш агроном булып. Между прочим, ул Татарстанның атказанган агрономы иде, иптәшем минем. Мин райкомда эшли идем. Без шулай сорашкалы идек. 55 елны без аның белән тормыш итә башладык. Үзе туган колхозга рәис булып кайта. 8 елдан соң район җитәкчесе урынбасары булып эшли. 11 ел авыл хуҗалыгы хезмәткәрләренең профсоюз рәисе, аннан райпо, кыскасы озын хезмәт юлы уза ул. Булар барысы да теркәлгән. Мин район тарихында беләм. Кемнәр эшләгән, кем белән эшләгән, нинди начальниклар эшләгән, алар барысында мин беләм. Аны күп кеше белмәй. Тагын язып куясыгыз килмәйме соң берәр китап? Юк, бу шунда җитәр инде. Әйе, язу эше аның тормыш вакытының бер өлеше генә. Әле ул үзлегеннән гармон уйнарга да өйрәнгән. Сәнгать яратам мин. Гиппократның әйткән сүзе бар. Жизнь коротка, искусство вечно. Сәнгатькә килгәндә ул рәссам булырга хыялланган. Соғыш беткәч мин бармакчы булдым Казанга. Художество мәктәбенә. 5 ел укырга кирәк, стипендия юк, торырга урын юк, ашарга шәрә юк. Мин шуннан кире кайтып эшли башладым колхозда. Шуннан теләгән барай художник булырга. Пенсияга чыкканнан соң бер йөзләп картина язып, йөзләп картина миндә исемлеге бар. Күп кешеләргә бүләк иттем. Акча бирсәм бит, акча бүген бар, иртә юк. Картина ул кешегә истәлек булып кала. Миңа да бүләк итте картинасын Рафаэль ага. Рафаэль абый, бу бик матур истәлек. Аның өенә килеп керүгә китап киштәләре күзгә ташлана. Мин гомер буе китап яраттым. Менә минем артта китаплар, меңләп китап бар, шуның бер 70% укып чыктым мин. Һәр елны 8, 9, 10 китап укыйм. Классикларын укыйм основном. Классика, менә Гоголның бөтен китапларын укып чыктым мин. Гоголның. Татар классикларына кемнәр? Татар классикларын менә Габдулла Тукайны яратам. Габдулла Тукайны онлап шигъри яттан беләм. Нәкъ Казан артында бардыр бер авыл кырлай диләр.
Рафаэль аганың камил акылына, көчле рухлы булуына сокланып утырдык. Ул исә ипләп кенә йорты янындагы урманга атлады. Әти безнең бик тырыш, бик намуслы, таләпчән. Алар әни белән 58 ел бергә яшәделәр. Икесе дә безгә үрнәк булдылар. Ул һаман нәрсәдер яңалыкка омтыла. Иртәдән әтинең планы бүгенгә куелган. Иртәгә куелган. Шул планны үтәмичә ул йокламый. Мен һәр көнне 40-50 минут урман эчендә йөрим. Сапхая, һәр көнне. Аның белән без үзебезне әле балай дип хис итәбез. Аңа мең рәхмәт. Аңа да әнием Замирәгә. 90 яшын тутырырга җыенган Рафаэль ага һаман да 3 баласы, 6 оныгы, 5 оныкчыгына үрнәк булып яши. Иң беренче әти-әнине хөрмәтләргә кирәк. Иң беренче. Икенче балаларны хөрмәтләргә кирәк. Ләйсән Асадретдинова, Татарлар, Биектау районы.